соң булса да уң булсын дип тапшыруыбызга килгән тагын бер котлау сәламен укып китәм. Ул да булса Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Ринат Әдхәм улы Алмакаевка 1 октябрь көнне 55 яшь тулган булган. Бу матур гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Флюра Сабировна, кайнанасы Равиля Абдулалимовна Надршина, яраткан тормыш иптәше Алсу Исмаиловна, улы Марат, кызы Динара, Рафаил һәм Фәхимә Надршиннар, Камил һәм Фәхимә Алмакаевлар котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Югары Терешка, Сызрань, Новоспасск поселогыннан килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми җиткерергә тырышырмын. Сөекле улым, бала чактан ук син бик эшчән, тырыш булдың. Әтиең белән торып синең тырышлыгыңа таң кала идек. Башлаган эшеңне ничек кенә авыр булмасын, һәр вакыт азагына кадәр җиткереп эшләдең. Без сине нәсел дәвамчыбыз итеп тә, картлыгыбызда ышанычлы терәк итеп тә тәрбияләдек. Бүген Аллага шөкер, син бар хыялларыбызны чынга ашырып, киленем белән матур яшәп, безнең бәхеткә 2 чәчкәбезне, оныкларыбызны бүләк иттегез. Үстергәндә сине артык назламадык балабыз. Егет ул дип, көчле булсын, бүген дә без торабыз. Ата-ананың бәхете ул тәртипле балалар. Менә хәзер үрнәк инде оныкалар алалар. Мең рәхмәт, газиз улым, тыныч картлыгым өчен. Бирсен Раббым тик шатлыгын, яшәргә бәхет көчен. Сөекле тормыш иптәшем, менә инде бергә гомер итүебезгә дистәләгән еллар тулды. Шушы вакыт эчендә без бер-беребезгә ир белән хатын гына түгел, ә иң якын кешеләргә әверелдек. Мине бәхетле хатын итә алганың өчен зур рәхмәт сиңа. Балаларыбызны бергә үстереп, картлык көннәренә кадәр барып җитик. Яратам дип кабатлыймын, ул оят сүзләрмени. Синдәй уңган иратларга тия ул күзләрмени. Хөрмәтләп сине яшимен, иң әйбәт ир дөньяда. Насыйп итсен тату яшәү, кадерлем ул алда да. Сөекле киявем, кызым сине сайлап алуына мин бүген дә шиксез шатланам. Сер түгел, мин сине нык хөрмәт итәм. Тырышлыгың өчен рәхмәт әйтәм. Синең гаиләңдә бәрәкәт, хөрмәт тантана итә. Алга таба да шулай булсын ул. Яраткан оныкларыбызны олы тормыш юлына бастырырлык саулык исәнлеген бирсен Раббым сиңа. Уңдык шөкер киявдән без, улыбыз дип йөртәбез. Аларны һәр чак кунакка без яратып көтәбез. Миңа да ул әнием диеп кенә эндәшә. Киявем, тик бәхеттә, хөрмәттә генә яшә. Ринатыбыз безнең киң күңеллелеге, аз сүзле, тик төпле эшле булуы белән аерылып тора, дип дәвам итәләр котлау хатын туганнарыгыз. Ул һәр вакыт ярдәм итәргә ашыга. Аның кулларыннан гөлләр кыела. Хәленнән килмәгән эше дә юк. Туганлыкның кадерен нык аңлый ул. Шуңа да без аны хөрмәтлибез. Кадерле кешебез, юбилееңдә теләгебез саулык, исәнлек, бәхетле, озын гомер сиңа. Озын-узак балаларыгызның бәхетенә куанып, парлы канат кагып яшәгез. Кадерле без, гомерләрең уссын матур җырлардай. Бәхетле бул, матур яшә, бар кеше сыкланырдай. Юбилейлар кабатланмый, барысы да кадерле. Син дә бит туганкайыбыз бик үзәсең бәгырне. 2-5лең бик лаеклы, син бит бу билгеләргә. Исән килеш җитсә идең 80 һәм дә 100ләргә. Хөрмәтле Ринат Әдхәмович, бар якыннарыгызның теләкләренә без дә шиксез кушылабыз һәм махсус сезгә дип якыннарыгыз сайлаган җырны юллыйбыз. Бәхетле булып, матур яшәгез. Син иң кадерлем, бердән берем син минем. Ниләр генә бүләк итим, туган көнеңә синең. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барысын. Йолдызлы иң зур
әлләміне шәшәк атқан бар гүліне әллә бүләк итәргәме бу тантаналы күнне жырларымның иң мұңласын таңнарымның иң нұрласын күңелімнің баржаласын бүләк итәрмен барасын жырларымның иң мұңласын таңнарымның иң нұрласын бүләк итәрмен барасын Сине туған күн белән Синең бәйрәм, минем бәйрәм Гел шулай булса икән Җырларымның иң моңласын Аңларымның иң нурласын Күңелемнең баржаласын Бүләк итәрмен барасын Җырларымның иң моңласын Аңларымның иң нурласын Бүләк итәрмен барасын Җырларымның иң моңласын Аңларымның иң нурласын Күңелемнең баржаласын Бүләк итәрмен барасын Җырларымның иң моңласын Аңларымның иң нурласын Бүләк итәрмен барасын